мальчик приехал. Ике тәүлек юл газабы инде артта. Шаһивалиевлар ниһаять Баулыга кайтып җитте. Аларны туганнары каршылый. Илмир 2 ай Америкада яшәгән. Анда йөрәгенә катлаулы операция ясыйлар. Гел ышанып бетеп булмый инде. Бүген һәрбер минутларын наблюдали 5 минут сайын теге сәгать сайын монда төштеләр. Звонитәбез, төштегезме исән саумы? Без бик шат, Илмир исән сау йөреп кайтканнары өчен. Сагынып көттек инде, гел WhatsApp'тан сөйләшеп тордык, карап тордык. Ул операциялар булганда да көттек инде, нык авыр булды. Туганда ук Илмирнең йөрәгендә тайпылышлар була. Россиядә аңа операция ясый алмыйлар. Әмма Бостондагы кардиохирурглар ярдәм итәргә алына. Моның өчен 20 миллион сум акча кирәк диләр. Бу сумманы бөтен дөнья белән җыялар. Гаиләгә хәйрия фондлары, туганнары, депутатлар, дуслары ярдәм итә. Беренчедән безнең Баулы халкына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Үзебезнең туганнарга, бөтен булган безнең социаль сәттә ярдәм итеп булышып торган кешеләргә, аеруча Насруддиновларның гаиләсенә рәхмәт әйтәсе килә. Соңгы вакытта гына зур сумма акча күчерделәр безгә. Операция уңышлы уза. Хәзер сабый сау сәламәт. Ул яшьтәшләре кебек йөгерә, уйный ала. Операциялар әйбәт узды. Безгә 2 сагать сайын Илмирнең хәлен әйтеп тордылар. Ничек ул, нинди операциялар хәзер ясыйлар? Операциягә хәтле ул аның одышкасы бар иде. Әз генә йөгерә дә, гел кулга күтәрергә сорый иде. Хәзер менә үзебездә сизә башладык, ул йөгерә, аның йөгерәсе килеп тора. Тагын ярты ел Илмир табиблар күзәтүендә булачак. Аннан балалар бакчасына йөрергә яраячак. Авыр вакытта ярдәм иткән һәркемгә Шаһивалиевлар рәхмәтен белдерә. Баулыдан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.